Әйдәгез бір алқышлап алайық әлі өзі бізге жәмәғат. Барығызында шушы матур яқты залда не үшін жиылғаныбызды бик яқшы білеміз. Бүгін бізде зур бәйрәм, әулда болса, мен юморист тапшыруының шираттағы шығарылышы. Жәмәғат экраннар янына яқынырақ келейік. Не үшін дегенде урамда салқын болса, бізде әр уақытта жылы, іссі, әне үшін шынки біздің сәхне бізде бары тек ең қызу егітлер һәм қызларына шығыш ясый. Һәм біз аларны тизден барсында көрәшәкбіз. Ләкин аның алдынан біріншіден біздің шушы бәжісібізні, біздің шушы матур тапшыруыбызны тішірген, һәм біздің шы жылылықны тойған рестораныбыз туған ауылыма айрым бір қол шабып алайық әлі. Шулай ук рәхмәтләребезне әйтәсебез килә Мунча ташы эстрада театрына. Әйнде жюри әгъзалары белән якынлашып танышып алыйк. Шоумен, алып баручы, шеф-повар, шәп әти дип әйтә инде ул үзен һәр вакытта Булат Бәйрәмов. Рәхмәт. Татарстанның атказанган артисты, һәр вакытта да безнең жюри әгъзаларын ямьләндереп торучыларның берсе, ягъни инде хатын затыбыз. Татар балалары үшін әзірләнгән һәм ясалган уенчыкларның бердән бер уенчыкның жырлаушы, жырчы, авторы һәм башкаручы Айгөл Бариева. Минем яраткан жырчым. Супер егет. Һәр вакытта да инде менә шалтыратсаң килеп җитәргә әзер булган кеше, бары тик номерларын язып алыгыз. Качок, спортсмен, каратист, финансист Рифат Зарипов. Әйнде утка суны сез сибегіз, біз кілдірірбіз деген сөзлерінің авторы. Біздің яраткан юмористыбыз, жюри әгъзаларының рәисе Гамил Асхадулла. Хөрмәтле тамашачылар, инде без бәйрәмебезне башларга әзер. Әлбәттә, инде безнең икенче сезон һәм әлегә бары тик сайлау туры бара. Һәм киләсе беренче конкурсантларыбызны чакырасыбыз килә. Ютазы егете Бәйрәкә авылыннан Фаил Баязитов каршы алабыз. Инде менә сайлау этабы булгач, мин инде кыскача гына сезне үзем белән таныштырып китәргә уйладым. Мин дә әйтеп киткәнчә Ютазы районыннан, әйе янында да кешеләр яши. Менә Ютазы районының кая икәнен беләсезме? Белмәсәгез, хәзер аңлатам. Ул инде менә теге Оска таба төшәсең, социаль башкыч буенча. Иң аста Ютазы районы. Теге дөньяда инде Ольга Бузованың да җырлары шул тирәдә. Менә сез тагын да төгелрәк аңласын өчен, Ютазы районы инде ул менә псиләр үләр алдыннан чыгып китәләр бит. Шулар артыннан барсагыз, туп-туры Ютазыга барып чыгасыз. Күргәнегез бармы, менә этләр машина артыннан куып йөгерәләр бит. Безнең районда инде ул киресенчә. Кешеләр машина артыннан куалар. Алып чыгып кит мине моннан, менә монда яшисе килми дип границага чаклы куалар. Ләкин башка район үзәкләреннән аермалы буларак, безнең район үзәгенең үзенең бер изюминкасы бар дип әйтимме соң инде. Ул безнең бүленгән ике өлешкә. Бер ягында инде аның хәерче кешеләр яши, икенче ягында кычыткан үсә. Менә шундый инде безнең район. Һәм минем бар бер туган энекәшем. Ул инде чакны сәеррәк кеше дип әйтәм инде мин аны. Чөнки берсендә өйгә кайтып кердем. Бу инде пси балаларын алганда суга манчып утыра. Бидәм нишисең дигән, морской котик ясыйм ди. Алла сакласын янды кешеләрдән, конечно. Һәм инде тора бара аның хайваннарга мәхәббәт уяндымы соң. Бу инде урамнан этләр, мәчеләр бөтен хайваннарны өйгә ташый башлады. Һәм менә күз алдына китергез инде. Шундый пичрак, сосы, пилеш, жуылмаган хайван өйгә этләр, псиләр ташый. Яным тимин шуны. Аннан соң бар инде минем йөргән кызым. Ул инде безнең минем медик, пожарный, полицейский шунда. Яратабыз инде ролевой уеннарны белән. Һәм я калса ул да аның да ниндидер бер сәерлеге бар. Чөнки безнең белән бергә яшибез һәм көн саен инде таң тишеге белән 10-11ләрдә уянабыз. Миннән чакына иртәрәк уяна һәм чәчен җуа һәм фен белән киптера шул тавышка мин дә уянам да инде. Ул мен вырылып карый да, йоклама, турым йокла ди. Юк, әгәр дә хәзер мин торып аны тибеп әйләндерсәм, турым тор дисәм, ул бик сәер була бит инде. Бу да шуның сыман хәл. Аннан соң инде өйдә теге телевизор караганда инде мин өйдә трусикчан гына йөргә яратам инде. Шулай телевизор карап утырган җирдә әгәр дә турып китеп башлыйм икән, ул миннән сорый: "Моторым кая киттең?" ди. Так моторым әйдә уйлап карыйк әле әйтәм. Без бер бүлмәле фатирда торабыз.
Мен я бәдірәфке, я кухняға бара аламын, максимум бүтін бір қойға бара алмаймын, потому что былай шығып болмай. Ну, бір күні мен қызға итәрге ойладым әлі, мына шой деп сұраса, мен трусикшан аламын да киевітке шығып кетем. Іздей берсін әлі мені кухнядан, я бәдірәфтен. Алар соң енді мен өзім Қозан дәулет аграр университетін тамамлап шықтым. Һәм енді кім бұл бір деп ойлайсыз? Дұрыс, мен алып барушым. Мен де тойлар, юбилейлар алып барам һәм андай құтлауларны ишеткеш, менің ғыммен үйленесім келмей башлай. Чөнки әлі бүтін құтлауларны букваль қабыл итәм енді, бәлки шоңадыр да. Менә қай бір кеше әйтә, бүген йокларга икәү ятыгыз, иртәгә өчәү уяныгыз диләр. Мен конечно аңлыйм теге балага мен әйткәннәрен. Ну менә минем күз алдына килә. Иртән хатын белән без уяндык, ә безнең арада азнакайдан Фәрит абый гырлап йоклап ята. Миңа калса куркыныч инде. Аннан соң инде бер туйда булдым, кияү ягыннан килгәннәр инде шунда 150 килограммны батырлар, бөтенесе көрәшчеләр. Булар котлыйлар да азактан һәрбер сүз төп куя. Братан, я тебя люблю ди. Син җәй бу кешенең муеннарын, аякларын, кулларын сындырып бердең. Хәзер братан, я тебя люблю мени. Дуслар, әгәр дә урамда берәр егеткә мин братан, я тебя люблю дигән булсам, шул көрәшчеләр килеп мине кыйнап киткән булырлар әле, валлаһи. Аннан соң инде авыл егетләре бар, алар инде котлаулар да братан мин диде. Авыл егетен авыл чагын әйтәм, костюм матур, өстеңдә туссын, хатының матур, астыңда туссын диләр. Ну менә мин өйләнмәгән, менә өйләнгән кешеләр бар бит. Әйтегез әле, хатын костюм сыман 2 елда тузаш төлөй. Тузгач нигә өйләнергә тагынысы да бар. Ладно, біз шипуха, нарсан әлі тағын шундай бір түрі бар алар ендігі. Ғұмырыңыз бәхітлі, бәхітіңіз ғұмырлі болсын дейлер. Мен бұл құтлауын ешкенен соң айтасы келе бұл абзыға бөтен салмағыз дейді бірден. Екіншіден бетінде мен аны ойладым да ол бетінде шайығыз сүтлі, сөтігіз шайлы болсын деген сыман. Аны мен қалса егдер алдынан ізірек ойларға керектерінде. Анарсан бар үшінші құтлау, ол да болсайында ир баш қотын мойын дейлер. Аның Нишеп давамы юкса. Әти белән бабай кулдар, ике гаилә эшендә эшли. Әни җилкә, бөтен авыр сорау аның өстендә. Төш инде аяк. Киләдә җитә. Не кирәк андый проблемалар миңа. Һәм инде менә узактан нәрсә әйтәс килә. Мин гомумән рәхмәтле мин юморист проектына, чөнки инде менә шундый шәхесләр каршында чыгыш ясарга мөмкинчелек биргән өчен Рифат Зарипов инде ул инде Татарстанның алтын тавышлы җырчысы дип әйтәм соң айдан соң Габдулла Тукай премиясе лауреаты, Муса Җәлил премиясе лауреаты алырга хыялланган кеше. Гамил абый Асқадулла, Мунча ташы. Без инде менә гомумән гаилә белән ике генә әйбергә карый идек. Күршеләр сугышканна һәм Мунча ташын. Рәхмәт сезгә анысы өчен дә һәм Айгөл Вариева татар эстрадасының иң шибәр кызларының берсе дип әйтәм соң инде сезгә дә бик зур рәхмәт. Исәнмесез? Юк инде юк, сезне таныдым, сез бит инде танылган футболист. Юк инде юк, шаяртам инде. Булат Бәйрәмов, Татарстанның иң яхшы алып баручысы. Карап утыра әле. Шул, дуслар, бу инде барса шаярышып, көлешеп, матур итеп яшәгез. Рәхмәт. Фаил Баязитов, кеше алкышлар, бик зур рәхмәт. Нашындай ютасының конкретный егете дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт. Миңа бик ошады. Менә белмим ничек сезгәдер. Менә беренче иттереп Рифат әфәнденең сүзен тыңлыйсы килә. Рифат Зарипов, әйтегез бер алкыш алыйк әле. Менә ничек уйлыйсыз, сезгә нинди яклары әйбәт, нинди яклары ким яисә шулай ук калсын? Мин тыңлап утырдым. Менә безне таныштырып үтте. Муса Җәлил, Тукай премиялары дип мин әйткәндә, менә шул җире миңа бик нык ошады. Амин дип утырдым. Субханалла, субхан. Шуларны аларга насыйп булсын. Сүзне Гамил абыйга бирәм. Рәхмәт. Кулларны шулай күтәреп утырасы калган. Шушы теләкләр минем бу кабул гына булсын дип амин дип утырдым. Шабит кабул була әлбәттә. Булат Бәйрәмов, нинди командада эшлисез? Уйныйсыз? Эшлисезме, уйныйсызмы? Кайсында түлиләр шунсында. Шулаймы? Нәрсәдер җитеп җитми кебек. Фикер дә бар, юнәлеш тә бар, ләкин менә бер калыпка салып, бер теманы сайлап, әгәр дә башына ахырына хәтле үткәрсәң, отышлырак буладыр. Һәм шымарга кирәк, әле шымарга кирәк. Нәрсәдер җитеп җитми, үзем дә аңламыйм нәрсәдер. Менә киләсе дә килгән кебек. Бәлкем Айгөл читтән карап дөресрәге, бәлкем тулыландырыр минем җавабымны. Бәлки сезгә Айгөл шулай тәэсир итәдер, Булат. Әйтә алмыйсыз, менә. Ярый, мин бар әле. Бәлки сез бер күз белән, конкурсантка икенче күз белән Айгөлгә карап торасыздыр ул вакытта. Айгөл Бариева, алкышларыгыз. Ну,
Ең бірінші болу ул һәр вакыт авыр бит инде. Шуңа күрә мин уйлыйм файл каушагандыр бераз. Аннары соң инде без инде монда дөреслекне сөйләргә тиештер дип уйлыйм мин, әмәйме? Шуңа күрә мин уйлыйм, миңа шамады, менә аның үзенең районның шулай ничектер түбәнгә төшерү. Обычно бит инде кеше киресенчә үзенең районын мактарга тиеш, югары дәрәҗәгә күтәрергә. Менә шуннан башлады ул, миңа менә ул ягы бераз шабытмады. Әле сез бер районнан мәллә? Юк, без бер районнан түгел, ләкин инде аннары соң ахырга таба бераз ачыла башлады буга инде ул файл. Шуңа мин әйтәм бит, ул каушагандыр. Иң беренче булу һәр вакыт ул иң зур йөк бит инде беренче булу. Шуңа күрә уңышлар телим файлга. Бик зур рәхмәт. Һәм дә инде сүзне тапшырасы килә безнең жюриләребезнең рәисе Гамил Асхадуллага. Мен үземнең коллегаларның сүзләренә кушылам һәм әйтәсе килә файлга текст слабый, текстны матур итеп эшләп бетерергә кирәк. Актер буларак яхшы уйнадың, каушамыйсың, артык каушамыйсың дип әйтергә кирәк. Так что синнән юмористчыга эшләргә генә кирәк. Алла бирсә шулай бит. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде без мин юморист тапшыруын дәвам итәбез һәм киләсе уенчыбызны чакырасы килә. Урыссудан Ютазы районы Марданшин Раил. Саламсыз дуслар, саламсыз. Минем исемем Раил. Мин иң матур районнан, Ютазы районнан, Урыссу дигән шәһәр почти ул. Урыссудан инде. Миңа 28 яшь. Әйе, 28 яшь. Ул әздә түгел, күптә түгел әйме. Ләкин магазиннан уже әни сезгә тәмне әйбер алып кайтмый. 28 яшьтә сез уже балалар белән бергә икенче бүлмәдә хәер җыеп кына утырмыйсыз, чөнки сезгә таратырга да кирәк вакыт. 28 яшьтә сез урамнан биләмнән кайтканда сезне уже иснәмиләр дә, тикшермиләр дә. Әйе, миңа 28 яшь. Мин үзем яшь булсам да, әйме. Мин хәзерге яшьләрне аңламыйм. Алар -30-да басып торалар, кыска тишек джинсы белән. Алар -30-да башларына да кимиләр, чөнки прическалары бозыла. Мин хәзерге егетләрне дә аңламыйм, беләсезме? Мәсәлән, күз алдыгызга китереп карагыз, әйме. Басып торады кафеда бер егет, шундый калын егет, прическасын бозау ялап куйган сыман, ярты битендә сакал. Бу заказ ясый. Миңа мохито һәм ризотто алып килегез ди. Нинди мохито, нинди ризотто, син сакаллы адәм. Син я монты, я ит ашарга тиешсең. Синнән килеп сорасалар, десертка нәрсә алып килем дисәләр, син миңа бәлеш алып килегез дип әйтергә тиешсең, чөнки синең ишеңдә һаман туймаган. Юк. Интернеттан хәзерге яшьләр, беләсезме? Яшь егетләр особенно майкап ясарга өйрәтәләр, каш җылкырга. Бу нәрсә бу? Сез нәрсә? Сез бу сүзләрне белергә дә тиеш түгелсез, шулай бит? Белергә дә тиеш түгелсез. Иртән тордың, бер чәчеңне сыпырдың, и пошел. Битте шуның белән. Хәзерге кызларда кызларга гафу итегез инеме? Нигә сез шул катлы ирен кабартасыз ул? Сезне башыгыз белән умартага тыгып алгансыман. Сезне бит юлда бер гаишник туктатса, үрәле дисә, әйме? Сез бит үрәле алмыйсыз. Дип килеп чыгачар. Нәрсә бу? Як. Хәзерге яшьләр ничек әрекмән яфрагы белән кулланырга икәнен аңламыйлар да, белмиләр дә. Аларның статуслары. Сез аларның статусларын укыганыгыз бармы? Мине табуы кыен һәм югалтуы тиз. Мин аңламыйм. Син нәрсә пультмы дисең, Мин сине эзләп йөргә тиешме дисең? Бу мәсәлән, менә бу. Син мине яртылаш сындырдың, әмма мине җыя ала торганы табылыр. Мин аңламыйм. Син лего уенчыгымы дисең, кем сине җыярга тиеш? Нигә син минем белән, нигә син кешеләр белән табышмаклар белән сөйлисең, Кеше табышмак. Нигә шулайсың? Юк, мин бөтен яшьләрне дә әрләмим. Бөтенесе андый түгел. Аларның арасында бар әйбәтләре, акыллары, тәртиплеләре. Алар 16 яшьтә үзенең квартирында, үзенең квартирында акча эшләп утыралар, интернет аша. Мин 16 яшьтә стройкада кирпич белән цемент ташып бергәнем, майна ви дип бакырып. Алар интернетта бик күп акча эшлиләр, бик күп. Берсендә звонит итә миңа апаем. Раил абый ди, өйрәтәм ди, акча ясарга ди, мин әйтәм, давай. Менә ди, керәсең Play Marketка, анда кэш-мэш программасы бар ди. Шуңардан киләсең, ди, регистрация итәсең, килә ди QR-кодны
QR-код белән кэш-мэшны регистрировать иткәннән соң скриншот ясыйсың да ди, җибәрәсең ди хостингка. Бейтем тукталып апайым. Benim Windows'ta кабынмаган әле. Шуңа күрә дә яшьләр, дуслар, яшьләр статус белән тамамлыйсы килә, яшьлек ул ике килми, берәү генә килә. Яшьлекнең кадерен белеп яшәгез. Елмайып яшәгез. Рәхмәт. Кеше алкышлар, бик зур рәхмәт. Менә молодец, молодец. Раил. Марданшин, инде Раилне күренеп тора, бик күпне күргән. Инде ул әйберләрне бездә узган. Сәдака җыйганда күрше бүлмәдә торадырык, утырадырык. Аннан соң үзебез таратабыз хәзер. Ну ничек сезгә? Ничек әйдәгез әле? Менә сөйләшеп алыйк. Миңа калса өмет бар, ләкин монда сизелә бераз гына русчадан татарчага тәрҗемә ителү. Бу бездә калька дип атала. Әгәр дә татарча фикерләп, татарча язылган булса, менә бу әлеге чыгыш, әлеге стендап дип әйтәбез инде без. Ул күпкә атышлырак булыр иде, ләкин өмет бар, өметсез түгел, һәм бераз гына каушауны җиңсә, монда бераз гына сәхнәдә чыгыш ясау тәҗрибәсе генә кирәк. Калса, күбрәк ешрак чыгыш ясаса, барысы да яхшы булачак дип саныйм. Шул. Ул бит урысудан шуңа күрәдер бәлкем, юкмы? Белмим. Айгөл Барева, сезнең фикерегез? Булат белән мин килешәм. Миңа ошады Раил. Өметле егет. Һәм инде менә Гамилә әйтте бит, материал кирәк дип. Мин монда материал күрдем. Һәм молодец егет, аңа уңышлар теләп калам. Дөрестән дә монда тәҗрибә генә тупларга кирәк. Һәм инде бары тик уңышлар телим бу егеткә. Бик зур рәхмәт. Инде күптән түгел генә Ютазыда концертлар куеп кайткан кешегә сүз бирик әле. Рифат Зарипов. Ютазылар бик әйбәтләр, бик яхшылар. Ютазы егетләре дә талантлылар, күренеп тора. Инде чыннан да сөйли торган фикер бар сүздә. Менә башыннан бәйләнеш белән бара. Яшьләр, хәзерге яшьләр дип сөйләп тора. Кызык инде ул яшьләрне карап тору. Менә миңа 28 яшь, менә миңа 88 яшь дип әйткән булса белмим. Бик зур рәхмәт Рифат абый. Инде менә 88 яшь дигәннән бу кешегә 88-не биреп булмый. Ни өчен дигәндә ул гел яшь, безнең яраткан артистыбыз Гамил Асхадулла. Дуслар, birinchi adımı sahnede. Teksti var. Söylüyor, biraz kavşadı. Ну, pek matır çıkış yasadı deb aytam. Ümitli kişi, sen молодец. Син молодец, син юморист, шулай бит инде дип дәвам итәбез без бәйрәмебезне. Һәм дә сәхнәгә киләсе конкурсантыбызны чакырасыбыз килә. Каршы алыгыз Кукмара егете, Нырты авылыннан Ибрахимов Гафур. Минем исемем Гафур, миңа 20 яшь, юк 13 түгел 20. Һәм сизгәнегездер, минем инде бу кичкенә миннән гел сорыйлар. Синең әтиәнең дә шундыймы диләр инде. Минем әтиәни дә кичкенә буйлы һәм мин алар арасындагы мәхәббәтне чын дип саныйм. Чөнки алар бит инде бер-берсен ничектер таба алганнар. Менә кешеләр уйларлар инде бәләкәй буйлы булып яшәү нинди ул дип. Менә мәсәлән, кешеләр инде чәч алдырганда, алар бит матурланып китәләр. Мин чәч алдырганда тагын да бәләкәйләнәм. Аннары менә балалар инде теге кичкенә чакта күп авыртулар кичерәләр, мин кичкенә чакта яшим. Аннары менә минем буй буенча минем әти депутат икән белеп була. Чөнки минем туганда ук яртаякны кайдыр шәлдергәннәр. Аннары менә туу дигәннән балалар бит инде әниләреннән туры чыгалар, мин озакка әйләнеп чыктым инде. Шунда теге садикка сеңлекәшне алырга баргач инде мине садиктан кире чыгармыйлар. Әтиәнеңне көт, аннары кайтырсың диләр. Менә мин өйдә инде эт мине сипта килештә куалап та, но аякта сип булган килеш ирак йөгереп булмый, конечно. Шулай, менә күп гаиләдә энекәшләре абыйларыннан калган киемнәрен киеп бирәләр. Миңа киресенчә энекәшләр җибәрә. Ну, менә әлеге чыгышка мин матур итеп киенеп килергә тырыштым инде, чөнки бөтен авыл белән киендереп җибәрделәр мине. Күрше Соня апаң турсигә назарак булды әзрәк. Аннары инде кичкенә чакта гел сорый идем зур кешеләрдән, әйтәм, ничә шулай аңламаган нәрсәләрне. Үскәч аңларсың диделәр. Ну, күргәнегезчә
насип булмады инде аңларга. Һәм мин бик күзәтергә яратам. Актарып утырман да төшә. Илдар сәлам. Һәм шушы күзәтешләр белән сезнең белән азрак бүлешәсе килә. Менә дуслар, иң эссе җир кайда дип уйлыйсыз? Менә минем уйлавымча, иң эссе җир ул теге бабайның кара мунчасы. Менә аңламаган кешеләр өчен ничек эссе икән дә, менә иң гөнаһлы кешеләрне җәһәннәмнең иң төбендә минем бабай мунча ягып, себеркләр әзерләп көтеп тора. Аннары инде минем бер дус малайым бар, ул теге үзе белән булган хәлләрне бик эмоциональ иттереп сөйли инде, теге арттырып. Берсендә шулай сәбиттә егылган инде бу. Нәрсәсе бар инде, бөтен кеше белән була торган хәл. Бу бит аналай иттереп сөйләми. Баррам дигән була, сәбиттә мондый таш чыкты зур ди, килеп бәрелдем ди, руль булай, сәбит булай, именә булай ди. Бу малайга миңа калса РЕН-ТВ-га теге репортер булып барырга кирәк дип уйлыйм. Сөйләсен шундай инопланетян турында. Ул җүләррәк малай инде, андыйлардан көләргә ярамый. Ул малайдан да көлеп тормыйк. Әтисе утырып чыккан, Алла кайташ бәреп үтәргә может. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Гафур, күзәтергә яратам. Чын актарып утырма. Рәхмәт тәм бик зур. Күзәтергә бик ярата. Исән сау гына авылга кайтып җитәргә язсын. Гафур. Ну, монда шәп булды бу. Фокбаралар молодцы. Молодцы, Ильфат Зариповичның тиздән концерты булачак Күкмәрәдә. Әйдәгез сездән башлыйк әле. Бик әйбәт, бик шәп тыңладык, күлдерде, сөйләде, фикере дә бар, сүзе дә бар. Әз генә каушауларында алып атса, ятлаган сүз сөйләде түгел, үзеннән чыгарып. Үзеңнән үзең көлә белү, бу инде юморист дигән сүз инде. Молодец. Рәхмәт, менә бит. Юморист инде күзеннән шушы сүзләрне ишетү, үзеннән бер шундый бер бәя эшләп бит инде. Айгөл Бариева нәрсә дип уйлыйм икән? Мин инде гади тамашачы буларак һәр вакыт юмористларга беренче күзем белән карыйм. Менә нинди кыяфәте юмористның. Чөнки башта бит инде күз төшә, аннары соңга тыңлый башлыйсың. Һәм юмористның мин уйлыйм, иң 50% уңышы менә шул юморны кыяфәттә. Бу җегеттә бу бар. Ул үзе менә шундый бер аңа бер образ бирсәң, шундый юморны, ул кирип китә ала. Шуңа күрә үзе дә үзен сәхнәдә бик ни тота дип әйтер идем инде, ирекле тота. Шуңа күрә өметле малай, молодец, миңа ошады. Аллаһның үзе бер бүләге инде бу, име? Теге кыяфәте булса. Әйе, бераз каушау бар, ләкин инде барысы да мин уйлыйм тәҗрибә белән киләчәк. Өметле малай, молодец. Бик зур рәхмәт. Инде менә шулай юмористик яктан инде күп кенә опытлы, бик зур тәҗрибәле шәхескә бирәсе килә сүзне. Булат Бәйрәмов. Килешәм коллегаларның сүзләре белән. Башын бик яхшы башлады. Менә буй буенча да мин гомумән үзеннән көлгән кешеләрне бик хөрмәт итәм һәм аны үзеңнең ягыңа отышлы иттереп әйләндерсәң, ул инде сиңа икеләтә эшләтә отышлы. Менә башында без рәхәтләнеп көлдек, аннан соң ахырындарак кына әсәдер булдымы, яисә каушау кичерәк булдымы? Кабатлап әйтәм, монда бары тик тәҗрибә кирәк, тәҗрибә булса, калганы барысы да киләчәк. Булай бик өметле яшь егетебез. Афарин. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рамил Асхадулла, менә сезгә сезнең фикерегез ничек? Чынлап менә коллегалар белән инде килешәм. Менә гәүдәле кеше, узын гәүдәле, багана дип әйтәйин, менә кичкенә кеше. Аларның үзләренең проблемалары була инде. Үз проблемалары һәм шуны сөйлиләр. Ләкин менә Булат әйтмешли, башындагы теманы можно булып алга таба да киңәйтеп җибәрергә ичә. Үзенең гәүдәсе белән һаман да эшләргә була. Ул бит эзләргә кирәк, бүтән темага кирип китмәсәң дә була. Менә шуны бер җепкә тизеп, әйбәтләп шуны дәвам итсә дә бик кызык чыгадыр. Башында тыңлап рәхәтләнеп көлдек. Бүтән темага кирип киткәч, уже икенчерәк. Тырышырга кирәк, молодец. Сен юморист. Менә бит молодец. Әле ул үзләре бәлкем кеше бит әле 50 яшькә кадәр үсәде. Мин юморист тапшыруын дәвам итәбез һәм киләсе безнең конкурсантыбыз Казан егете. Каршылык. Илнар Шайгарданов. Сәламнар, барыгызга да сәламнар. Минем кулымда нинди кызыл китап дип аптырасагыз, бу просто кызыл китап. Минем юмор шулай кызыл китапка кергән инде ул. Ну, дөресен генә әйткәндә, просто юмор яңа сауган сөт кебек, свежий. Шуңа онытмас өчен иногда караштырган булырмын инде. Мин үземне Панаеховши дип йөртәм. Панаеховши татарча шул күчмә халык инде. Чөнки мин туганнан бирле постоянно күченеп йөрим. Менә күптән түгел Казанга күчендем. Шулай
көшінгеш инде вакытында бик күп кенә тулай торакта, ягъни общежитиедә торырга туры килде. Беләсезме, иң ачып килгән чак ул иртән торып, общагада былай да суык, иртән торып кухняга чыккач, анда бер төк шырпы да тапмау. Менә шул газ плитасы кырында. Инде анда берәр төк булса да шырпы тапсаң, бу зур мөгъҗиза иде. Ләкин аның белән генә мөгъҗиза бетми, әле шул шырпы белән кабызырга кирәк бит әле. Беләсезме, кемнәр тулай торакта общежитиедә тормады, әйтеп китәсем килә. Андагы газ плитасы ул, беләсезме, хатын-кыз кебек. Ул менә газны ачасың, ул узак кына, башта узак кына бирми торган может газны. Инде ул да булмаса котырып кинәт кенә кабынып, бөтен нервын кулдагы җеннәрне өтәргә мөмкин. Шунсы карап китегез. Илнең башлыгы Ират. Бар җирдә дә. Ират. Бар инде, бар берничә ил, анда хатын-кыз идарә итә. Ләкин мин аларны тикшереп чыктым. Карап китегез. Алар, ул хатын-кызлар, ул президентлар иратсыз, ирсез. Һәм инде алар шул ни өчен алар идарә итә? Алар ир белән дә, ил белән дә канәгать булманга шулай үзләре интегеп идарә итәләр дә инде. Монда ахырда шуны әйтәсем килә ки, әгәр дә хатын-кыз канәгать булса, Ират президент булырга мөмкин. Шуның өчен канәгать булыгыз һәм канәгатьләндерегез бер-берегезне. Илнар Карсар, рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзеңә, Илнар. Илнар Шайгарданов. Менә бит. Бик зур рәхмәт. Чыннан да бик ошады. Сүзсез калдык хәтта. Шуңа күрә беренче иттереп Айгөл Бариевадан башлыйсы килә. Менә Айгөл, әйтегезче безгә, менә бердән-бер безнең арабызда жюри арасында хатын-кыз буларак, менә ничек сезгә Илнар ошадымы? Илнарның катнашу теләге шуны хәтле зур булган, күрәсең. Шул әзерләнмичә дә килде. Ашыгып әзерләнмичә, ләкин теләге зур булган, күренеп тора. Ләкин әзерләнергә кирәк иде, все-таки бераз гына булса да, теге язган, ул әнә үзеңдә әйтеп киттем бит, әле генә язган кебек. Шуңа күрә мин инде аңа уңышлар теләп, икенче юлы бераз гына булса да әзерләнеп килергә теләр идем. Шуннан да Илнар әле менә бүген генә язды үзенең мәзәген, һәм шул мәзәге белән чыкты. Булат әфәнде, нәкъ сезнең кебек, менә сез чыгасыз тапшыруда. Шулай ук менә. Бөтенләй язып та тормыйм. Шулай менә. Шулай. Һәм татар телен шарларга кирәк, ихтимал дигән сүзне игътибар итсен, ул тәрҗемә итеп карасын, һәм тәкъдим дигән сүзне ул киңәш дип әйтергә теләде кебек. Анда менә татар теле бераз гына авыррак бараның, мин шуны аңладым. Һәм ул русча сөйләсә миңа калса, аның отышлырак чыгадыр кебек миңа тоелды шулай. Булай нәрсәдер ул җегеттә бар. Басып карасаң, бәлки чынлап та тәҗрибәсе, әзерләнүе җитеп җитмәгәндер. Үзенә карап торырга кызык булай. Карап торырга кызык. Бик зур рәхмәт. Инде дөньяны хатын-кыз тота алып бара дигән сүзгә бердән-бер килешкән жюри әгъзасы Рифат Зариповка сүз бирәсе килә. Син инде акыллы сүз әйттем дип уйлыйсың үзеңне. Рифат Зарипов, мин просто хәзер үзем дә инде уже. Монда ни? Менә безнең халыкта шундый сүз бар, теге авылда, район якларында кем генә булсаң да, ай малай, вот артистайын син диләр, бер нәрсә эшләсәң, ай артистланмайын диләр. Менә Илнарны карадык, тыңладык та мин шундый фикергә килдем. Ул үзен риэлтор дип атады бит инде. Ул риэлторлар арасында иң яхшы юморист, юмористлар арасында иң яхшы риэлтор ул. Менә бит. Менә шәп фикер булды бу. Инде жюри рәисе Гамил Асхадулла нәрсә дип уйлый? Илнарның теләге бар. Тырышса яза ала. Чөнки ул каяндыр урлап язмаганга ошаган, нәрсәдер интернетны караганына актарынган, кемнәр президент, кияүдә түгелме, хатын-кыз президентлар. Шуңа күрә Илнар тырышырга кирәк һәм интернетны карарга кирәк. Мин юморист проектында һәр вакыт катнашырга була һәм любой вакыт үзеңнең теләгеңне белдергә була. Мин юморист проектчы һәм сез барыгызда килеп аңа үзегезнең булган иҗат җимешләрен күрсәтә аласыз.
Бик зур рахмат. Шыннан да инде безнең проектка һәр берегез килеп, үзегезне тикшерә аласыз. Инде тотып карый аласыз сәхнәдә, һәм әгәр дә сез юморист икәнен белсәк, сез инде дәвам итеп узасыз киләсе программаларга. Безнең киләсе уенчыбыз, катнашучыбыз ул да булса Рәзинә апа дигән. Ул Рәзинә апа безнең бармы, юкмы? Мин Мында, давай. Музыка, давай. Kaya karısın sen, hayvan. Mana, salam. Исәмез Рәзинә апа, сез катнашырга килдегезме или? Мында бит җиңүчегә акча бирәләр бит. Бирәләрме? Акча сез нинди акча Бирәләрме акча? Бирәләр. Бат, мин шунда килдем, мин кемнән кимсең әле? Чын өйм. Юмор. Мин мында бик нык кызыклар сөйләләм мин. Сөйләләм. Бик нык менә шул кеше буенча бар. Була, сөйлиме? Кызыклар. Yok, anda yaramayın şeylerge. Televizorga yaramay. Рәзинә апа, сез Камила абый миңа мунча ташын күрсәтте. Сөйлим ме? сөйләсенме Камила апа? Анда яра, туктала. Мин теге мин бит юмор сандыгы бит мин, ичмаса. Юмор сандыгы. Ешедән дә юмор сандыгын ашап тора инде булай теге кыяфәттән сандыкка. Нигә? Теге күптәннән тузанга баткан сандыкка ашап тора. Юмор ичмаса. Син юмор, мин менә бик нык кызык сөйләләм Снежана турында. Ну, сөйләсенме? Тыңлыйбыз. Рәзинә апа, алкышларыгыз. Син бит аны беләсең, Снежана. Беләсең бит? Мин беләм. Районда Снежана икәнен мин генә түгел. Бөтен егетләр белә Снежана икәнен. Кызлар да белә. Мин баштан егетләр генә керә дип уйладым. Аннарсың кызларны да кабул итә ул, белдеңме? Снежана. Бер мәле карасам. Анагым Димка. Аның янынан чыга. Мәтән уф. Хурлыгымнан дип җир астына төшәм дип торам. Аннарсың аңлаттым да ул тегене. Стилист, парикмахер дигәнне бу. Снежана, парикмахер. Ул теге бу. Кызык түгелме? Акчасын барып бирәсең, белдеңме? Мин килдем, акча алырга килдем, давай. Ул пенсия реформасын каршы лидер инде монда. Пенсия реформасы. Улам мин 70-тән уздым инде. Миңа андый хайп кирәк ди. Белдеңме? Караксәле теге Димка дигәч улым. Анагым инде тегене. Һәр вакыт теге йыртык-пыртык динсе белән йөри. Син шикелле инде. Син монда телевизорга гына киендең. Моны жәлләдем мин әзрәк. Жәлләдем мәдәм мәл син авылым тегене 2 сум. 2000 сум инде. Динсе яңгыны ал дидем. Беләсең нәрсәләрде? Йыртыкны алды хайван. Йыртыкны алды да һаман кие. Менә кая карый дисе белмим инде кая карый. Белмим инде теге. Снежана икәнне вот тегене. Ул бит теге Гөлфирә Мисбах кызы. Күрше подъездда тора ул. Вот. Шул ул теге минем Димтыңның әтисе заводта эшли, директор булып. Шул Снежана аны бухгалтер булып эшли, белдеңме? Кызык түгелме әллә? Булмый монда акча. Булмый, ярар. Теге Степанны әйткән иде инде. Булмый дип инде. Мин дигән. Ярар. Киләсе программага килермен. Белдеңме? Мин тегене әзрәк кенә информация җыям, синең турында. Синең турында, кстати, бер нәрсә белмим мин. Күзәтеп торам инде, димме? Кая йөри ул икән, Баба. Ярар. Мин белермен, белдеңме? Всё, мин киттем, давай, всё, пока, давай. Син артынан гына йөрербез инде, без менә бик рәхәт син артан йөрергә. Всё, мин әле кыз булыпмы, ошыйммы? Юк, кымын кыйла просто. Шуңа күрә теге кыш көне. Апан, посвежее, шуткаларың юкмы? Разинәттәй. Всё, пока, всё, давай. Разинәттәй, давай. Монда яшьләр җанында җырма әле. Давай, всё. Алкышлап алыйк җәмәгать. Инде күргәнегезчә безнең проектта һәрбер кеше сәхнәгә чыгып үзен күрсәтә ала. Нәкъ Рәзинә апа кебек, шуңа күрә инде барыгызга да рөхсәт. Ну ничек Рәзинә апа? Ошадымы? Булат Бәйрәмов. Нәрсәдер бар. Рәзинә апада. Кымнары әле күп. Әле кыйлырга монда. Берсә. Якмылда җитте минә шул. Юк, ул бит килгән бит инде акча. Ничава. Кем акча турында нәрсә әйткән икән аны, белмичә калдым. Ләкин миңа калса
Ümit бар біраз ғана. Мен коллегаларымды тыңдап қарайсым келе. Менә Рифат Зарипов нәрсә турында уйлый икән? Менә Булат әйтте, Рәзин ападан да нәрсәдер бар дип. Рәзин апада нәрсәдер бар. Нәрсә бар? Белмим, нәрсәдер бар. Нәрсәдер бар. Нәрсә бар Рәзинә апада? Рәзин апаны бергә берәр нинди Рәзил абый белән чагыштырырга кирәктер инде, куярга бергә. Бу яшьләр белән түгел. Шуңа күрә Рәзин апаны без икенче юлы чакырыр идек. Шулар арасында бергәләп менә шундый абыйлар, апалар белән үзе кебекләр белән ярышсын иде. Бик зур рәхмәт. Инде жюри рәисе Гамил Асхадулла. Безнең Айгөл сөйләгәч искә төште. Голос проекты да бит то бәләкәйләрнеке, 60 яшьләрнеке булар. 60 плюс мәсәлән. Безнең дә мен юморист плюс 70 куйганда Рәзин апа да килсен. Бәлкем шуннан да шулай. Шулай әйтәм бит. Шул моментка килсен. Һәм шул нәрсәсер бар диделәр бит малайлар. Шуны да алып килсен. Бик зур рәхмәт. Менә бит. Инде жюри әгъзалары киңәшләштеккәннән соң сүзләрне аларга тапшырыйк үзләренә. Башлыйбыз Рифат Зариповтан. Бик әйбәт булды, бик матур булды. Барысы ашады. Бар әзгенә ашамаган урыннары да, эшләп ашамаган түгел, эшләп бетерелмәгән урыннары да булды. Фикерләштек, киңәшләштек. Кемнәр кала, кемнәр дәвам итәчәген инде төп жюри рәисе син әйтмешли Гамил абый үзе матур иттереп аңлатып, бәйнә-бәйнә сөйләп бирер. Мин яшь кеше буларак барысына да рәхмәт әйтәм, катнашканнар өчен. Бу тапшыруга килсеннәр, катнашсыннар, аялып тормасыннар, үзләренең эшләрендә, күңелләрендә булган юмор хисләрен менә шу сәхнәгә чыгып, рәхәтләндереп сөйләсеннәр. Бик зур рәхмәт, бик мәгънәле җавап булды безнең Рифат Зариповтан. Инде шулай ук Айгөл Бариевага сүз тапшырасы килә, аның фикерләре. Беренчедән бик зур рәхмәт бу тапшыруны оештыручыларга һәм инде әлбәттә менә бу идея белән янган кешеләргә. Чөнки мин инде үзем җырчы буларак, үзем артист буларак һәм инде гади тамашачы буларак та әйтәсем килә шуны. Бүгенге татар эстрадасы яхшы юморга бик мохтаҗ. Һәм инде менә үзебезнең концертларны куйганда да менә шушындый талантлы яшьләребезгә без бик мохтаҗ. Һәм инде менә шушы тапшыруда катнашкан барлык егетләргә, кызларга зур рәхмәтемне белгертәм. Курыкмыйлар, иң мөһиме алар курыкмыйлар, эзләнәләр. Алар шушы эшкә тотыналар. Бу бит бик зур җаваплылык. Һәм инде әлбәттә тукталмаска, эзләнергә һәм инде рәхмәт әйтәсем килә. Аларга зур уңышлар теләп калам. Мин бик канәгать бүгенге тапшырудан. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт Айгөл Бариева. Инде Булат Бәйрәмовка сүзне тапшырыйк. Ул инде бу тапшыруның шулай ук беренче жюриләрдән башлаган иде. Без беренче сезонда карап бардык, икенче сезонда мин юмористның. Һәм мин менә бу Мин юморист шоу программасының икенче сезонның сайлап алу этабыннан тулайым алганда канәгать. Беренчедән инде татар телен шарлаганнар, шымартканнар, хәзер рус сүзләре бик сирәк очрый. Бу зур алга китеш. Яшьләрдә фикер бар, эшлиләр, чынлап та менә Айгөл әйтте. Бу зур хезмәт, монда бөтенебез дә, бөтен коллегаларыбыз белә. Монда юмор язу зур хезмәт. Беренчедән аны истә калдыру, чыгып халык алдында сөйләү, аны менә үзе эшләгән, сөйләгән кеше генә бик яхшы белә. Шуңа афәрин җегетләр, молодцы, барыгызга да зур рәхмәт, яме. Монысы бер, ләкин кемгәдер каядыр шымарырга кирәк, каядыр юк. Әле шыма булган, менә безнең юмор метрларына да, аларга да һәр вакыт эшләргә. Бу яшьләргә инде бигрәкләрдә 100% гына түгел, син яхшы чыгыш ясарга теләсәң, син 200% эшләргә шымарга тиешсең сәхнәгә менгәнче. Менә шул киңәшләрне исәптә тотсалар, барысы яхшы булачак. Әйдәгез, алга таба киттек. Гамил абый. Киттек без Гамил абый янына, ни өчен дигәндә, жюри рәисе буларак Гамил абый, сезгә инде бөтен җаваплыкны теге үзегезнең өстегезгә алып әйтергә кирәк булачак, кемнәр үтә, кемнәр үтми. Һәм гомумән сезнең фикерләрегез. Мен чынлапта үземнең менә коллегаларның сүзләренә кушылам. Булат менә тутырып әйтте, беренче сезонның булуы икенче сезонның сыйфатын арттырган дип саныйм мин үзем. Менә без барысына карап бардык. Чынлапта менә бу сезонга килгән җегетләр саф татарча сөйлиләр. Һәм инде менә мин карап тордым, теге урысчадан тәрҗемә итеп эшләнгән әйбер түгел, эзләнгәннәр, тапканнар. Әле бит күбесе чынлапта сәхнәдә беренче тапкыр менгәннәр, менә бу килгәннәр. Безнең теге сезонда инде банкетларда йөргән җегетләр килгән иде.
Шуңа күрә мин юморист проектының киләчәге бар дип саныйм мин. Менә әле без шулай итеп сайладык җегетләр белән. Киләсе чыгышларда авыррак була, анда инде яңа төрле биремнәр була. Шуңа күрә менә без кемнәр ул биремне үтә алмаслык җегетләрне без төшереп калдырдык. Безнең проектны ташлап китә дигән сүз дөрес түгел, 3нче сезонга әзерләнергә җибәрәбез. 2 кешене. Аның берсе Разина апа. Разина апаны? Нишләп? Ну, плюс 60-ка җибәрәбез дидек. Юморист, мин юморист плюс 60 булганда килә ул. Киләсе елга әзерләнеп килә. Һәм инде менә безнең Илнар Биталиме теге скара белән набалгына эләккән ие. Ул җегеттә без күрәбез киләчәк безнең мин юморист проектының авторский группасында күрәбез. Һәм инде 3нче сезонга әзерләнеп яхшы иттереп язып алып килер дип ышанабыз сиңа, Илнар. Бу 2нче сезонда син Разина апа белән чуп каласыз дип әйтергә кирәк инде. 3нче сезонга кадәр. Калган җегетләргә зур рәхмәт, тырышырга, әле эшләрегез күп. Менә бүген кайтуга ручка кагаз алып, яңадан үзегезгә заготовкалар әзерләп без сезне көтәбез киләсе тапшыруларда. Рәхмәт барыгызга. Бик зур рәхмәт. Инде котлыйбыз, әлбәттә, инде дәвам иткән узган безнең егетләребезне, кызларыбызны, уеныбызны һәм инде аларның исемнәрен әйтәсәл атап алыйк. Руслан Хафизов, Ильяс Шаһиев, Йылдыз Гибадуллина, Ралиф Ямалиев, Айнар Асатов, Фаил Баязитов, Раил Марданшин, Гафур Ибрахимов. Һәм дә инде төшеп калучылар бар тик 2 кеше, ул да булса Шайгарданов Илнар һәм Разина апа. Ләкин без алар белән сау булашмыйбыз һәм 3нче сезонга әзерләнеп килергә тәкъдим итәсебез килә. Инде безнең тапшыруыбыз шуның белән тәмамлана. Һәм инде гүзәл тагын бер кат жюри әгъзаларына рәхмәтләребезне әйтеп алыйк. Танылган җырчы, шоумен Рифат Зарипов. Татарстанның атказанган артисты, безнең йылдызыбыз, ин шибәр, ин матур артистларның берсе Айгөл Бариева. Шоумен, алып баручы Булат Байрамов. Һәм инде әлбәттә беренчедән жюри рәисе, безнең яраткан артистыбыз, Татарстанның халык артисты, Мунча ташы эстрада театрының җитәкчесе Гамил Асхадулла. Шулай ук рәхмәтләребезне Туган авылым рестораны комплексы һәм Мунча ташы эстрада театрына рәхмәтләребезне җиткерәбез. Инде без сезнең белән киләсе очрашуга кадәр сау булашабыз. Сезнең белән булдым мин. Бу бәйрәмебезне тапшырубызны алып баручы Илшат Исхаков. Киләсе очрашуларга кадәр анда тагын да кызурак булачак. Карагыз. Китәбез. Пока-пока. Бабай да курыкма улым, курыкма ди, дирәгенеме? Ул рус бабасы иде. Иконкасын миңа таба бурып куйды. Юморист булыр өчен, неме? Кешенең барыбер тышкы кыяфәте, аның сөйләү манерасы, ул ничектер табигатьтән бирелгән булырга тиеш, менә Гамил абыйныкы кебек, эме? Карыйсың да көләсе килә. Гөмбә чыкканы җиткән мин, гөмбә. Кайдар монда булырга тиеш. Яңгыр яудырып кичәгенә. Язым, онытмам сон якәй, нишлисең син? Нишлисең?